Якташлык кеше таулар күчере. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Ширмешән районыннан чыккан якташларның бик җылы очрашуы узды. Очрашу мизгелләре Мөршидә Җихан репортажында. Бәйрәм тантанасы фойеда ук башланды. Әйтерсең, Ширмешәннең берилеше бирегә күченгән. Мастер-класслар барысы да күңелле, барысы да рәхәт, концертлары бик матур була. Шуңа күрә килмичә калып булмады. Килми калып булмый торган очрашуны Казан шәһәрендәге Ширмешән якташлык җәмгыяте оештыра. Бу чарага инде әлбәттә Рамил Талгашка рәхмәтләрен дә әйтәсе килә. Администрациянең бик күп ярдәме тиде. Менә күрәсез анда безнең халык бит инде Казан халкы җыелса да якташлар, алар үзебезнең төбәкне күрергә телиләр. Нинди матур музейлар ап килгәннәр менә, нинди матур аш-сулар. Күргәзмә күрке һәр милләтнең үз мәдәни мәйданчыгы булу. Ширмешән районында үзара аңлашып, тынычлыкта, татулыкта төрле милләт вәкилләре яши. Әнә шулай тел, лөгать алмашып яшәүче эшкә уңган ширмешәнлеләр рәвешен китереп, якташларына бәйрәм дә оештыра белә. Ширмешән җире бик күп шәхесләргә очарга канат биргән. Беренчедән минем әтием Россиянең халык артисты, Ширмешән районы Лашман авылыннан. Минем әнием Лашман авылыннан. Гомумән мин анда 9 айдан үскәнмен. Анда бөтен җәйләремне үткәрәм. Бөтен отпуск вакытларын әти-әни белән бергә үткәрә идек. Шуңа күрә Ширмешән ягы миңа иң якын һәм туган ягым. Быел шулай ук Түбән Кама шәһәрендә оешкан Ширмешән якташлык җәмгыяте дә очрашу кичәсе оештырырга җыена. Без монда килеп кергәч, безне бик кунакчыл каршы алдылар. Бөтен күргәзмәләрдә бик матур эшләргә, бик матур оештырылган чәй истәләре, күзне алырлык тәмле ризыклар белән безне чәйләр эчерделәр. Аларга рәхмәт ясын. Мин Әмирә урыннан булам, Нуруллина Гөлсинә. Иптәшем Лашманныкы Габдуләхәт. Без бу очрашуны озак көттек инде. Бөтен оештыручыларга килеп, безне сыйлаучыларга барсына да бик зур рәхмәт. Мин дә кушылам 5нче класстан бергә, менә хәзер монда җитеп китеп торабыз, ул әйткәнчә инде. Рәхмәттән башка бер нәрсә дә юк. Очрашуның икенче өлеше район башлыгы Рамил Әйбәтовның якташларын театр сәхнәсендә котлауыннан башланып китте. Хөрмәтле Ширмешәнлеләр, килгән кунаклар, сезне барчагызны да бүгенге тантаналы кичәдә күрүемә бик шатмын. Ширмешән муниципаль районы махсус хәрби операциядә катнашкан ширмешәнлеләргә даими адреслы гуманитар ярдәм күрсәтә. Бу юлы да махсус хәрби операциядә катнашучыларның һәм һәлак булганнарның якыннарына сәхнә түренә чакырып бүләкләр тапшырылды. Без бит инде бүген шундый агызыгы заманасында яшибез. Менә мондый җыелышларда, очрашуларда бер-беребез белән күрешеп, бер-беребезнең дәрәҗәләренә шатланып, булган уңышларына куанып, киләчәктә нәрсәдер ярдәм итәргә, шуңа күрә үзебезнең районны алга җибәрергә шундый өметләр белән җыелышабыз. Якташларга тагын бер бүләк Айбыл былым спектакле күрсәтелде. Күрәсең, аның тарихы да тормыш нинди генә булмасын, күңелегез яшь калсын диюгә ишарә. Мөршидә Җихан, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары.